Әлхәмдүлилләһ, тагы Рамазан аена якынлашабыз. Аллаһ Тәгалә насыйп итте иман юлына басарга, әлхәмдүлилләһ насыйп итте намаз юлына басарга. Һәм дә инде килә ураза юлы. Хәдис кудсидә Аллаһ Тәгалә әйтә: "Куллю хәсәнәтин би'ашри әмсалиһа". Һәр изгелек өчен 10 изгелек эшләгән кебек савап дип әйтә. Дөньяда карасак, бер эш эшләсә, кеше ала Зарплатасын ничек бер эшләгән кебек. Бер эш эшләде, шул бер эшнең зарплатасын ала. Аллаһ Тәгалә әйтә, бер эш өчен 10 эш эшләгән кебек савап дип әйтә. Дөньяда андый һич юк. Бер эш эшләп, зарплатаны ун тапкыр күбрәк алырга. Дөньяда андый эш урыны юк. Ә Аллаһ Тәгалә әйтә, мин бирәм дип әйтә. Хәтта илә сәб'амиә. Хәтта 700 гә кадәр дип әйтә. Илә сәб'амиә дыйфин. Кем бер изгелек эшләсә, Бер эш өчен, эш өчен 700 савап, 700 эш өчен савап бирелә дип әйтә. Бер эш өчен. Уннан башлап 700 гә кадәр. Хотя ул бер эш эшли. Ун эш эшләми, ләкин ун савап ала. Ә инде кемнең ихласлыгы күбрәк, ул 700 не дә алырга мөмкин, бер эш эшләп. Как будто 700 эш эшләгән, ә савым аңа бер эш өчен, бер эш эшләде, 700 савым. Илля сыям. Тик Аллаһ Тәгалә әйтә, ураза башка гамәлләргә караганда искәртмә, дип әйтә. Фәиннәһү ли, чөнки ул ураза минем өчен эшләнгән, минем өчен кылынган, миңа махсус булган, ул миңа тап арналган, аталган. Ул ли, миңа дип әйтә, миңа. Башка эшләрне алсак, анда гаиләне ризык белән тәэмин итү Аллаһ өчен булса да, барыбер гаиләгә килә ризык. Аннары башка кеше бернинди эш эшләсә, барыбер Аллаһ өчен эшләсә дә, ул эшнең нәтиҗәсен үзе өчен барыбер карый. Ә уразада без ашамыйча, эчмичә, якынлык, якынлык кылмыйча шундый гамәлләр үткәргәндә нинди өмет? Монда инде бер генә ният. Аллаһ өчен генә. Монда әйтеп булмый, гаилә өчен, аннары башка нәрсә өчен дип әйтеп булмый. Шуңа Аллаһ Тәгалә фәиннәһу ли, ул минем өчен генә дип әйтә. Шуның өчен вә әнә әҗзи бихи, шуның өчен ул савымда мин үзем генә бирәм. Ничек аңларга үзем генә? Башка савымны ул бирми мин. Менә монда төптән генә карамасак, тәрҗемә кылсак кына, интернетны алыпмы яки телефонны кулланыпмы, тәрҗемәсен карасак, мәгънәсе аңлашылмый. Ничек әйтә Аллаһ Тәгалә, мин савым бирәм. Ә башка эшләрне савым кем бирә? Шуның өчен монда мәгънә нинди? Монда мәгънә мин бирәм мәгънәсе түгел, ә мин генә беләм. Ләкин ул сүз монда әйтелми, ләкин мәгънәсе шундый. Саны юк. Чөнки алдагы җөмләдә нәрсә әйтә? Уннан башлап 700 гә кадәр савап була. Нинди генә кеше эш эшләсә, уннан башлап 700 гә кадәр. Ә уразаның хисабы билгеле түгел. Шуңа Аллаһ әйтә: "Ва ана әҗзи бихи". Мин генә аны Дип нәрсә әйтәсе килә? Беләм. Ләкин алай әйтми, нәрсә дип әйтә? Мин аны әҗер савабын бирәм дип әйтә. Шуның өчен монда инде безнең кулланган сүз ул бихисап. Бихисап савап була. Бакара сүрәсендә 183 нче аять кәримәдә Аллаһ Тәгалә әйтә, Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Я әйюһәлләзина аману, әй иман китергән бәндәләр. Әй иман белән бәхетле булган адәмнәр. Әй Аллаһка ышанган кешеләр. Аллаһ Тәгалә мөрәҗәгать кыла кемгә? Мөселманнарга. Кем үзен мөселман дип әйтә, кем әйтә, мин мөселман гаиләсеннән дип әйтә, кем әйтә, минем әти-әни мөселман, мин дә мөселман дип әйтә, кем әйтә, мин Аллаһка ышанам дип әйтә, шушы кешегә Аллаһ Тәгалә эндәшә. Нәрсә ди? Кутибә алейкумус сыям. Сезгә ураза мәҗбүри фарыз кылынды дип әйтә. Кемгә? Иман китергән, иман белән бәхетле булган, Аллаһны кем таныган, кем Аллаһка мин ышанам дигән кешегә ураза фарыз мәҗбүри булды. Шуның өчен әгәр дә кеше әйтә икән, мин мөселман, Аллаһка ышанам дип әйтә икән, ул кешегә бу катгый мәҗбүри. Ураза тотарга тиеш шушы ураза аенда. Бу ураза безнең дәвердә генә булды. Бездән алда яшәде Адам пәйгамбәр. Аны бөтен кеше кабул итте Адамны, Адамны. Аннары яшәде Нух пәйгамбәр, аны бөтен дөнья белән су басты. Нух, Нух алейһиссәламның корабы тау башында, ул бөтен кешегә билгеле. Бөтен кеше белә бу пәйгамбәрнең бар икәнен. Аннары Муса пәйгамбәрне бөтен дөнья белә, Гайсә пәйгамбәрне дә шулай белә. Шуның өчен башка пәйгамбәрләрне белмәсәләр дә, бу пәйгамбәр билгеле. Халык, бөтен халык аны кабул итә. Хәтта күп кино да төшерелгән Нух пәйгамбәр турында. Һәм сорау, аларга ул фарыз идеме? Мәсәлән, Аллаһ Тәгалә кәмә кутиба аля мин кабликум. Сездән яшәгән алдагы халыкларга да, өммәтләргә дә ул фарыз иде дип. Ягъни Гайсә пәйгамбәр заманында Ибраһим, Исмаил, боларның барысында да ураза бар иде, ураза тоталар иде. Ни өчен ураза тотарга Аллаһ Тәгалә мәҗбүр кылды? Ләалләкум тәттәкун. Өмет булыр дип, сезнең Аллаһтан куркуыгыз, тәкъвалык артыр. Курку дигәнебез инде ул, әлбәттә, җәзадан курку түгел, ә яратып, хөрмәт итеп, ул сүзнең мәгънәсе Курку гына килми, килә күбрәк хөрмәт мәгънәсенә. Мәсәлән, бер бер хатын иренең мускулыннан куркып столга бармаса, ул нәрсәсеннән курккан була? Мускулдан. Ягъни кыйнар дип курка. Икенче хатын-кыз Иреннән оялып, шушы хөрмәт йөзеннән сулга бармаса, менә бу инде атала шушы безнең сөйләгән сүз. Ягъни Аллаһтан курку шушы мәгънәдә. Юкса җәзалый, куркыныч мәгънәсендә түгел. Тәкъвалык ул ярату һәм хөрмәт. Ләкин ураза тотучылар арасында да Кызганычка каршы, мөселманнар кайберселәре ниятләрендә ризык һәм дә якынлык кылудан гына дип тыелу мәгънәсендә ураза тоталар. Ягъни ураза нәрсә ул? Иртәдән кичкә кадәр ашамаска, эчмәскә һәм дә якынлык кылмаска ир хатын белән. Ягъни үбешмәскә, бергә йокламаска кичкә кадәр. Бу ураза дип уйлыйлар кайбер кешеләр. Ләкин дөреслектә ураза ул ашау эчүдән генә тыелу түгел, һәм дә хатын белән ирдән йоклаудан гына тыелу түгел. Дөреслектә ураза ул гыйбадәт. Исламның биш Баганасыннан иман беренчесе, намаз һәм дә ураза. Шушы биш, биш аякта ислам дине тора. Кем әйтсә, мин иман китердем, аның менә шулай бер аяк урындыкта утырган кебек. Ул барыбер егыла бер көнне. Кем намаз кылса, Ике аяклы скамейкалар була, әлбәттә. Ләкин күп очракта күрелә, ул кеше артка җыела скамейка булгач. Өч аяклы булса, ул бераз ныграк тора. Ягъни иман, намаз һәм ураза. Ул өч аяктан ныграк тора. Нәрсә тора? Ислам. Шушы өч аяктан ныграк тора. Бишесеннән өчесе үтәлсә, кимендә, иң кимендә ул нык тора. Шуның өчен бу ашау эчүдән генә тыелу түгел, бу диннең терәге, терәк. Ничек ки түшәмне тотучы баганалар бар, алар авыр булган түшәмне тоталар. Шуның өчен шушы исламны тотучы баганалар бар. Дөресрәктә бу ураза тоту ул мәктәп. Тик бу мәктәп җан мәктәбе яки ничек ки безнең хәзер сүз архаизмга әйләнеп бара, мәгънәви дигән сүз, матди, мәгънәви бу сүзләрне инде күп кеше кулланмый. Русча әйткәндә, Физическая и духовная школа. Татарча әйткәндә, матди һәм мәгънәви мәктәп. Матдины аңлыйбыз инде физический, ягъни кирпечтән, бетон раствор белән эшләнелгән, тәрәзәләр, парталар, өстәлләр. Бу физический мәктәп. Ә духовный мәктәп мәгънәви. Ул менә шушы ураза. Рамазан ае тулысынча ул Шушы Рамадан дип килгән гарәп теленнән килгән бу ай мәгънәви мәктәп. Шуның өчен сорау туса, ни өчен бу ураза кирәк соң? Ни файдасы бар? Ашау эчүдән генә тыелумы? Ир хатын белән йоклаудан тыелу гынамы? Дигән сорау туса, ул вакытта җавап нинди? Бу мәгънәви мәктәп. Бу мәктәптә Аллаһ Тәгалә шушы ай эчендә кешеләргә кешеләр арасыннан яхшырак якка үзгәрергә, кешеләрдән яхшырак кеше булырга Һәм дә иң мөһиме, Аллаһка якын булырга һәм дә Аллаһ Тәгаләнең яраткан коллары арасыннан булырга өйрәтүче мәктәп шушы Рамазан ае. Шушы мәгънәви мәктәп Рамазан ае кешене бер ай дәвамында өйрәтә мәгънәви сыйфатларга, ягъни духовный качество. Тик бу дәресләрне, әлбәттә, аңлаучылар кем генә була. Ул дәресләр нинди дәресләр Рамазан аенда? Беренче дәрес ул атала Аллаһка чын мәгънәдә ышану. Ялгыз үзенә генә. Аллаһтан башка илаһ юк. Тик кеше бәлагә очраса, Беренче чиратта ул өмет итә ярдәмне дусларыннан, кешеләрдән, МЧСтан, милициядән, врачтан, табибтан. Ә ахырда аңлагач, алар ярдәм итә алмаганын аңлагач, нәрсә эшли? Я Рабби, син барсың. Сорау тора, бу иман нинди иман? Әлбәттә, иманы бар, иман бит дога кылды бит. Тик кайчан? Ахырда. Шуның өчен ураза өйрәтә, өйрәтә шушы ахырга кадәр Аллаһ Тәгаләнең мөрәҗәгатькә кылганны кая куярга? Алга. Беренче чиратта Аллаһ Тәгаләгә. Ә аннары инде МЧСка шалтыратырга, дусларга, табибларга, аннары аларга. Приоритет башта Аллаһ. Әгәр дә шушы буталса, менә бу атала инде уже нәрсә илаһлар. Беренче МЧС уйласа, димәк ки, беренче илаһ МЧС булды инде. Шуның өчен бу ураза ае шушы дини мәктәп безгә өйрәтә әүвәл дөрес рәвештә Аллаһка гына ялгыз үзенә иман китерүне. Күп тә калмады ураза аена. Шуңа без киләчәкбез, барачакбыз шушы айга, аяк басачакбыз һәм дә без калабыз ялгыз. Кем үзенең өендә, кем урамда, кем эштә, ялгыз. Шул вакытта ураза аенда Рамазан аеның мәгънәсе ул яндыручы. Рамазан аеның мәгънәсе Рамазан, Рамазан яндыручы, нәрсәне яндыра? Әлбәттә, кояш түгел, чөнки дини календарь һәрвакыт үзгәреп килә. Кышта килә, язда килә, җәйдә килә. Шуңа монда кояш белән бәйле түгел, монда бәйле яндыру гөнаһлар белән бәйле. Кешенең җаны яна, гәүдәсе яна, гөнаһлар яна, тулысынча гөнаһлар яна. Шуның өчен ялгыз калгач кеше ураза вакытында иң беренче чиратта ул тамагы кибә башлый, теле. Аңа кирәк эчәргә, аңа кирәк ашарга. Ничек җәй көне урамда йөргәндә, бигрәк тә бездә җиңелрәк, чит илдә бик кызу хәлләр була. Анда кеше иң беренче чиратта нәрсәне уйлый? Су эчәргә. Берәр газировка, лимонад эчәргә. Һәм дә ул аны шушы эссе вакытта эчкәч, нинди ләззәт ала, шатлана, сөенә, чөнки аның авызына су килде. Шикәрле сумы, шикәрсез сумы, ул барыбер шатлана, сөенә, чөнки бу чынлап та бер шатлык. Ләкин ураза аенда кеше ялгыз калса да, холодильникта да эчәргә тәмле компот булса да, эшендә булса да, анда кофе торса да, яки газировка акса, тыктым анда бер монетка, стакан белән уже алып бирә. Кеше аны эшләргә үрелә алмый, кулы аның бармый анда. Ни өчен? Чөнки бу ай, беренче дәрес, нәрсә дәресе? Аллаһка ялгыз үзенә генә ышану. Ягъни шул вакытта ул аңлый. Әйтергә була монда инсафлык, сәвис, тагын нинди сүзләр бар. Ихласлык, аннары үзеңне тыю, көч-куәт алу. Болар барысы да шушы Аллаһка ышану дәресенә кертелә. Чөнки бу Аллаһтан курыккан кеше генә аңлый нәрсәне. Аллаһ Тәгалә күрә бит, мин эчә алмыйм. Шулай ук кеше беренче чиратта эчәргә эссе көнне бик теләсә, икенче чиратта ашарга тели. Чөнки безнең гомернең күп өлеше үтә ашау белән. Уразада инде сизелә, безнең күп вакыт буш икәне сизелә, чөнки без ашамыйбыз икән. Ашамаганда күп вакыт безнең буш кала. Шуның өчен кеше үз тормышында икенче бәхетне күрә, ул да ашау бәхете. Кем ничек ашый, кем ничек ярата, кем ярата татлы ризык ашарга, кем ярата майлы ашарга, майлы анда төрле бишбармак, төрле анда самса, төрле бәлеш. Кем ярата бәлешнең өстен, кем ярата астын, өстен, майлысын, майсызын. Ләкин төп мәсьәлә ул ашау мәсьәләсе һәм дә ул шатлыклы. Шатлыклы һәм дә бик сөенечле булган ашау мәсьәләсе. Кеше ашаганда гел шатлана. Чөнки ул ашый. Һәм дә нәрсәне ашый? Теләгәнен ашый. Берәр кеше теләмәгән нәрсәне ашыймы? Ул гел теләгән җырын ала. Бигрәк тә бүгенге көндә Кафеның санына карасак, шәһәр түгел инде авылда. Шулкадәр күп кафе һәм дә ничек әйтәләр, спрос рождает. Спрос бар, димәк ки, халык ашый. Кайда ашый, өйдә түгел, кайда кафеда ашый. Яхшы, бик яхшы. Халыкның мөмкинчелеге булгач, димәк ки, без бик яхшы яшибез. Ләкин төп мәсьәлә моны түгел, төп мәсьәлә ул кеше нәрсә тели шуны ашый. Ния? Чөнки ул шатлыклы мәсьәлә. Ул нык сөенечле. Ә уразада холодильникны ача, анда нәрсә генә юк. Анда нинди генә җимеш, җиләк. Анда январь аемы, җәй аемы, анда бөтен ризык бар. Чит илдән килгән, хәтта январь аенда җиләк тә ашарга була. Ачтың суыткычның ишеген, җиләк тора, ләкин кеше ашыймы, ашамый. Ния? Әйтә Аллаһ Тәгалә күрә. Ашамый. Һәм дә өченче бәхет, сөенечле, шатлыклы ул, әлбәттә, якынлык кылу. Гомумән, бөтен кеше ярата ир хатын белән йокларга, үбешергә, кочакланышырга. Бу да өченче шатлыклы кешенең тормышындагы вакыйга. Гомумән, кеше тимер түгел, Аллаһ та яраткан шундый парлы иттереп, һәр кеше үз парын табып, кочакланышып, үбешеп, шуны өмет итәләр, шуны көтәләр. Ләкин уразада теләгән вакытта үбешергә, теләгән вакытта йокларга булмый. Карый, кояш бар. Сәгать әле кояш батарга күп. Һәм дә ир хатынга тими, хатын иргә тими. Ни өчен? Чөнки белә Аллаһ Тәгалә күрә. Бу да шушы иманның ныгуына тәэсир иткән дәрес. Һәм дә Коръәндә Аллаһ Тәгалә әйтә, 57 нче сүрәдә ул Аллаһ Тәгалә җиргә нәрсә керә, аны белә. Нәрсә җирдән чыга, аны да белә. Нәрсә күктән төшә, ярлы, анда кар, ул аны белә. Нәрсә күккә күтәрелә, ул аны да белә. Ул һәрвакыт сезнең белән, кайда гына булсагыз да, ул сезне күрә, нәрсә эшләнегез, эшләгәнегезне белә дип әйтә. Шул сәбәптән мөселман кеше ураза аенда Яраткан эчемлеген дә эчми. Кымыз яратамы, компот яратамы, газировка яратамы, аны эчми. Яраткан ризыгын, бәлешме ул, казылыкмы ул, итме ул, маймы ул, ашарга, ашарга ни өчен ураза. Һәм өченчесе, хатын ир йокларга ярата, чыгарга үбешергә, ләкин уразада кояш баеганчы яңадан белеп нәрсә эшли, үзен тәрбияли. Бу беренче дәрес. Икенче дәрес Ул Аллаһ Тәгаләнең мөхәббәте. Дөреслектә, кеше ураза тоткан вакытта ул мәҗбүри ризыгын калдырмый, билгеле, беркем дә аны бернинди көч, куәт, милиция аны җәбер кылмый, ул үзе үз теләге белән ашамый, эчми, якынлык кылмый. Бу үз теләге белән. Сорау. Бу үз теләк белән яраткан ризыкны калдыру, яраткан эчемлекне эчмәү, яраткан ир хатынны йокламау ни сәбәптән килә? Аллаһка мәхәббәт сәбәпле. Кем Аллаһны ярата, шул эшли шулай. Кем шулай эшли, димәк ки, ул Аллаһны ярата. Һәм киресенчә, кем Аллаһны ярата, ул шулай эшли. Бер кеше ураза тотып та әйтсә, мин Аллаһны ярата алмыйм дип әйтсә, ялгыш. Бу русча әйткәндә самооценкасында бераз мәсьәлә. Яратмаса ул эшләмәс, ураза тотмас, яратмаса. Һәм дә шулай бер кеше әйтсә, мин Аллаһны яратам, ә ураза тотмый. Ул вакытта сорау туа. Моның самооценкасы бигрәк тә югары булса, яратам дип әйтә, ураза тотмый. Шуның өчен ураза ул Аллаһны яраткан кешегә шушы икенче дәрес ул мөхәббәтне арттыру, мөхәббәт. Чөнки без беләбез, Аллаһ Тәгалә иң матуры ирдән хатыннан да һәм дә иң теләгән теләкләрдән иң күркәмрәге. Хәдистә әйтелә, Аллаһ Тәгалә әйтә, Ул үзенең теләкләреннән һәм ризыктан минем өчен генә тыела, минем өчен генә дип әйтә. Бу тик Аллаһ яраткан кешеләргә генә махсус. Тик бик кызганыч хәл, кайбер кеше мөхәббәт сәбәпле ураза тота тик гореф-гадәт өчен, чөнки аның халкы ураза тоткан, яки модага буйсынып, яки ябыгырмын бераз, билне анда, күкрәкне, корсакны бетерәм дип ураза тотканнар да, әлбәттә, кызганычка каршы бар. Ләкин бу Аллаһ өченме? Монда инде зур сорау. Бу мәхәббәт нинди мәхәббәт? Үзеңнең гәүдәңә яки гәүдәне иреңә билгеләү, матур булсын өчен биниләр дә. Бу бит мәхәббәт ир өчен булса, Аллаһ өчен булмый. Шуның өчен Аллаһ Тәгалә әйтә, кайчан мин аны яратырмын? Менә монда төп мәсьәлә. Аллаһ Тәгалә әйтә, мин аны кайчан яратырмын? Кеше нәрсәгә омтылырга тиеш? Беренче чиратта ул ярата Аллаһны, икенче чиратта Аллаһ аны яратканын өмет итәргә тиеш. Яратканына омтылырга. Чөнки хәдистә әйтә, кайчан мин аны яратырмын, Аллаһ Тәгалә әйтә кеше хакында. Кайчан аны яратырмын? Мин аның колагы булырмын. Мин аның колагы булырмын. Мин колагы булгач, ул шуның сәбәпле ишетер. Мин аны яратырмын ки, мин аның күзе булырмын, аның белән ул күрер. Мин аны яратырмын ки, мин аның кулы булырмын, ул кул белән ул тотыр. Мин аны яратырмын ки, аның аягы булырмын, ул шуның белән йөрер. Болай нәрсәне аңлата? Кемне Аллаһ Тәгалә яратса, ул күрә нәрсәне Аллаһ Тәгалә күргән сәбәпле, Аллаһ Тәгалә күрү сәләте белән нәрсәне Аллаһ Тәгалә тели, шуны күрә. Хәтта башка кеше күрмәгән дә күрергә мөмкин. Фәрештәләрне, изге затларны, пәйгамбәребезне, алейхиссәлам, аннары Хызыр алейхиссәламны күрергә мөмкин. Башка кеше күрә алмый. Нигә? Чөнки Аллаһ Тәгалә әйтә, мин аны күзе белән күрермен дип әйтә. Мин яраткан вакытта мин аның колагы булырмын, ул аны ишетер дип әйтә. Шуның өчен кайбер кеше дә ишетер, фәрештәнең тавышын да ишетер. Кем белә, башка нәрсәне ишетер. Тик кайчан мөхәббәт Аллаһныкы ул кешегә булганда гына. Кулы аягы булырмын дип әйтә. Ягъни бу кешенең гөнаһасы да ул кадәр булмый. Хатасы да бит ул кадәр булмый, чөнки кулы аягы бит контроль белән эшләнелгән кул аяк Аллаһ Тәгалә тарафыннан. Һәм дә ул, шушы кеше, нәрсәне булса миннән сораса, мин аңа әлбәттә, әлбәттә бирермен дип әйтә. Әлбәттә бирермен дип әйтә. Әгәр дә сораса миннән яклау, аны әлбәттә бирермен дип әйтә хәдистә. Шуның өчен бу икенче дәрес, бу айда нәрсә дип атала? Аллаһ Тәгаләгә карата мөхәббәт. Һәм өченчесе, шушы ураза аенда өченче дәрес, Ул безне өйрәтә тәүбә кылырга. Тәүбә кылырга һәм гөнаһны калдырырга. Билгеле, Рамазан ае ул елына бер килгән ай һәм дә аны һәрбер кеше сизә. Баш белән түгел, күңел белән аны кеше сизә. Тик аны аңлата алмый кеше. Бу күңел эше. Һәм дә бу ай үзгәрешләргә сәбәп булган ай. Үзгәрешләргә нәрсәдән? Билгеле рәвештә кешенең бар хаталары, гөнаһлары. Бу билгеле. Шуның өчен кешенең иң төп нәрсәдә бу холыкны үзгәртергә. Һәм бу ай кояш чыкканнан шушы башлана. Кояш чыкканнан кояш баеганчы гомумән көндез кеше кеше күз алдында йөри. Ни кыяфәттә яшәгәнен күренә. Яхшы эше дә, гөнаһысы да. Шул вакытта инде кешенең холкы да күренә. Ә инде шушы көндезге вакытта ашау эчүдән тыелса, хәләл ризык харам түгел, ә хәләлдән тыела. Кайбер кеше харамнан тыела алмый, эчкечелектән, дуңгыздан тыела алмый. Ә монда мөселман кеше тыела, нәрсәдән? Хәләл ризыктан. Тегесе тыелган, кеше тыела алмый. Ә монда мөселман кеше тыелмаган, рөхсәт ителгән ризыктан тыела. Менә бу как раз нәрсә? Дәрәҗә, бу югары дәрәҗә. Рөхсәт ителгән ризыктан тыела алу. Үзеңә әйтә алу, юк, тукта, әйтә алу, бу зур дәрәҗә. Шуның өчен бу Айда кешенең нинди генә булса хата кимчелекләре булса, бу айда аларны төзәтү җиңелрәк. Бик җиңел. Ата-анага каратуны, тәмәкене, хәмер эчүне, кеше чәйнәүне яки намазны Вакыты кергән укымау, бераз соңрак казага калды бу укуны. Яки ашыгу, яки киресенчә селкенмәү. Ә ярар инде, ничек тә булса яшәдек бит инде, инде үләргә дип. Шушы бөтенесен болар барысы да кимчелек дип атала. Кеше аякта икән, исән икән, мәчеткә йөрмичә өйдә утырса, ул вакытта бу кимчелек булмыйча нәрсә булсын? Мәчеткә килеп аягы булгач, эш эшләр кулы булгач. Вакытта сората ул кул аяк нигә кирәк? Бернинди файда булмый. Шуңа болар барысы да кирәк кимчелек. Шушы айда аны төзәтергә мөмкинчелек бар. Һәм дә бер хәдис шәрифтә Пәйгамбәребез мендәргә менгәндә өч тапкыр амин, амин, амин дип әйтә. Һәм сәхабәләр сорап бирә. Я Расулаллах, ни өчен өч тапкыр амин дип әйттең? Пәйгамбәребез әйтә, хакыйкатьтә миңа килде Җәбраил фәрештә һәм әйтте. Бу ай, Рамазан ае үтеп тә, кемнең гөнаһы гафу ителмәсә, бу ай кешенең гөнаһы гафу ителергә тиеш. Нинди генә кеше булсын, гафу ителергә тиеш. Бу ай шундый бер форсат. Бөтен кешенең гөнаһысы гафу ителә. Тик пәйгамбәр нәрсә ди? Кайгы хәсрәт шул кешегә, кемнең гөнаһысы гафу ителмәгән бу айда һәм ул кергән тәмугка. Кайгы хәсрәт булсын дип әйтте ди фәрештә миңа. Килде әйтте, булсын кайгы хәсрәт шул кешегә, кемнең гөнаһысы гафу ителмәде һәм дә җәһәннәмгә керде. Дип әйткәч, фәрештә мин әйттем, амин. Шулай булсын. Бу нәрсәне аңлата? Бу аңлата Рамазан ае җиткәч, кеше аң зиһенен тупламыйча, ураза җиткәнен аңламыйча, мәчеткә килмичә, тәравих, ифтар, башка гамәл гыйбадәттә катнашмыйча айны үткәрсә, менә ничек ки алдагы айлар үтте, Рәҗәб ае, Шәгъбан ае, бу айда шулай үтсә, аермасыз, бер аермасы да юк. Тегендә дә ашады, монда да ашады. Теге айда да эчте, бу айда да эчте. Теге айда ялгыз обед, ужин ашады. Бу айда да ялгыз ашый. Бернинди җәмәгатькә якын килми. Ул вакытта нәрсә була? Гөнаһ гафу ителәме? Чөнки барыбер вакытта сукмагач. Шуның өчен мөселман кардәшләр Имам Бухаридан килгән хәдис белән тәмамлыйбыз. Пәйгамбәрдән килгән хәдис. Пәйгамбәр әйтә, кем ураза аенда күркәм булмаган сүзләрне ташламаса, начар эшләрен ташламаса, Һич тырышмаса, бер эшне дә үзгәртергә, изге, изгелекләрне арттырып, гөнаһларны кичереп, гафу сорап, кимчелекләрне артта калдырып, шуңа тырышмаса, Пәйгамбер нәрсә ди? Алла Тәгаләнең ач йөрүендә һич мохтаҗ түгел. Ягъни аның уразасы нәрсә дип әйтәсе килә пәйгамбәребезнең? Бушка. Һәм дә икенче хәдистә пәйгамбәребез әйтә, Булыр шундый ураза тотучылар, алар алырлар тик ач йөргәннәре өчен һәм су эчмәгәннәре өчен. Шуны гына алырлар бүләген дип әйтә. Ягъни ураза дими, ә нәрсә әйтә? Ач дип әйтә. Шуңа инде Алла Тәгалә безне шушыңа сакласын. Инде шушындый хәлләрдән чын мәгънәдә уразабызны кабул итсен, чын мәгънәдә уразабыз ураза дип саналсын Аллаһ хозурында. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Аллаһумма раббана атина фид дөнья хасанатан ва фил ахирати хасанатан ва қина азабан нар. Бирахматика я архамар рахимин.